Qozon сөйлей. Xayrli kun, hurmatli radio tinglovchilar. Adabiy dramatik topshiruvimizni boshlaymiz. Hozir sizning e'tiborga qirg'iz yozuvchisi Mar Bayjiyevning Duel asari bo'yicha ishlangan Xush Nozligul degan radio spektaklining birinchi ulushini taqdim etamiz. Rejissyor Marcel Salimjanov, radio rejissyori Ahtam Zaripov. Noil Dunayev tarjimasi. Rinat Yenikiyevning Oq to'lqinlar kiyini negizlanib, Vladimir Berezin shkartuunda. Rollarni boshqaradilar. Nozligul, Gulsum Isangulova, Iskandar, Rinat Tajiddin, G'aziz, Noil Dunayev, qiz Noila Ibrahimova. Миңа 22 яш. Минем исмим Назлыгүл. Танышларым Назлы дип кенә йөртәләр. Искәндәр һәм Газиз исемле ике егеттән башка биредә беркем дә юк. Хәер, соңгарак тагын бер кыз киләчәк. Зәңгәрләнеп торган су өсте җәй ахырларына коңгырт көрән төскә кереп бетә яза. Күк йөзе кургашындай авыр булыт сәләмәләре белән каплана. Менә шуннан соң инде ул күбрәк диңгезне хәтерләтә башлый. Ара-тирә күк күкрәп куя, ләкин булар соңгы күкрәүләр инде. Сирәк саяк яшен ялтырап куя, булары да соңгы яшнәүләр. Кай вакыт су өстенә таң алдыннан төшкән кыраудан салкынча кар исе җәелә. Күк йөзеннән дөнья гизәр кош карваннары үтеп китә. Яр буйлары буп-буш. Болытлы яман су кич. Көчле дулкыннар кытырынып шаулыйлар. Су өстеннән канатларын салмак җилпеп, арган кыяфәтле торналар тизмәсе үтеп бара. Мин яр буенда торам. Җил минем шәшләремне һәм юка күлмәгемне лепердәтә. Торык торналар, сез кайларга очасыз, мине дә алып китегез, дип кычкырам мин күккә карап. Әллә диңгездән, әллә тау башыннан, дигән тавыш яңгырый. О-хо-хо дип кычкырам мин. О-хо дип җавап бирә диңгез ягы ачык итеп. Мин аның кайтаваз гына түгел, дулкыннар арасында югалып калган кемнеңдер кычкыруы икәнен аңлыйм. Мин яулыгымны булгый-булгый яр буеннан йөгерәм. Бирегә, мин монда, бирегә килегез. Мин монда хәзер дигән тавыш ишетелә. Дулкыннар арасыннан көймә күренде. Бераздан соң ярга 30 яшьләрендәге бер кеше чыкты. Нәрсә булды? Сез ярдәмгә чакырдыгызмы? Юк. Сез бит үзегез ярдәмгә чакырдыгыз. Шумлы тавыш ишетелгәч, миңа ярдәмгә чакырулар кебек тоелды. Ә миңа сез ярдәм сорыйсыз кебек тоелды. Башлап сез кычкырдыгыз бит. Сезгә түгел бит ул, ә аларга. Кемнәргә? Торналарга. Ә соңыннан инде берәрсе һәлакәткә очрагандыр да ярдәм сорыйдыр дип уйладым. Һәм суга ташларга уйладыңызмы? Юкла, мин йөзә белмим. Алайса, нинди кыдрат белән коткармакчы булдыгыз соң ул суга батучы бәхетсезне? Белмим. Мин аның өчен борчылдым. Шундый да ул да бер башы. Сез кемне дә булса көтәсезме? Балыкка дип киткән иде, һаман юк. Кайтып җитә, куркыныч давыл түгел. Мондый давылда чыгып киткән икән, югалып калучылардан түгелдер күрәсең. Раз салкын айтып җибәрде. Бик тыңдыгызмы? Юк. Ярый, кыланып торма, иреннәрең зәп-зәңгәр. Берсен генә әйткәндә, тешләребез берсе белән тәкелдәшеп серләшергә торалар. Хәзер ушак ягып җибәрәм. Ого, үзегезнең машинамы? Юк, аныкы. Ушакка якынрак утырыгыз. Рәхмәт. Кофе içәсезме? Içәм. Без монда кыргыйларча гына.
Шулай икәнен күреп торам. Нәкъ борынгы балаларыбызча. Рахмәт. Мен моннан бер 5 көннәр элек үтеп киткәндә бу тирәдән биредә буш иде әле. Безнең монда биредә 3нче генә көнебез. Сыңлабрак килгәнсез. Сезон тәмамланды. Кыйныр вакытлар үтеп китте. Кешеләр юк. Бик хаҗәтләре бар. Кибеттә дә туеп беткән. Сез кибеттә эшлисезме? Әйлә тукымалар бүлегендә. Ул бүлек мөдире. Эш буенча дуслар икәнсез алайса. Нәгыз тине бастыгыз. Без шулай һәр елны сезон ахырында кешеләр азайгач киләбез. Ул балыкка китә, мин монда тагын салыйммы? Рахмәт. Ул балыкта чакта сез нишлисез инде? Булай инде йөрим шунда. Сусын күзәтәм. Торналар саныйм. Ишегез пошмыймы соң? Кайда гына барсың ул иш пошмаслык урын? Шулай да шәһәрдә күңеллерәк. Юк инде. Кайда да бер. Шундый ук иш пошыргач. Бала чакта миңа офукка кадәр барып җитә алсам, анда икенче яңа дөнья башлана. Икенче кояштыр кебек тоела иде. Хәзер инде мин анда да берни юклыгын бик яхшы беләм. Офук артыннан яңа офуклар башлана. Шул, яңа ялган. Яңа шәһәрләр, яңа диңгезләр. Юк инде. Кешеләр. Һәр җирдә бер үк нәрсә. Түгәрәк бөҗрә, уртасы бушлык. Алай булгач, торналарга кычкыру нигә кирәк? Соң кайдадыр чала бит. Үзегез каршы киләсез. Нигәдер ул һаман юк. Ул сезнең ирегезме? Юк. Әтиегездер алайса. Сөяркән. Менә ничек? Нигә сез миңа алай сәер итеп карыйсыз? Хәзер ничектер аны башкачарак дип атыйлар түгелме соң? Ни дип? Күбрәк чиракта дустам диләр бугай. Мәгънәсез икейөзлелек. Һәр нәрсәне үз исеме белән атау яхшы. Мөгаен сез хаклыдыр. Мондый давылда үзегез су өстендә ни эшләдегез? Мин кимәдә yüздем. Сез ял итүчеме? Шулайрак бугай. Яшыл мин ял итүче. Ана теге яктагы санаторийда беләсезме? Сез офицер алайса. Белдегез? Диңгез офицеры. Көнчыгышта патруль катерының капитаны идем. Хәзер отставкада, ягъни ничек диләр әле? Лайыклы ялда. Сезгә ничә яшьсең? Миңа 30. Лайыклы ял өчен иртәрәк шикелле? Шулай килеп чыкты инде. Аңлашыла. Сез штрафнойдан гөнаһларыгыз күп булган. Кызык кына сез тиз генә мине штрафнойга да теркәп куйдыгыз. Мин әле сезнең исереп, Юк. Көннәр буе картл уйнап, Юк. опиум тартып, бер катлы яшь кызларны гөнаһка батырып йөрүегезгә һич тә шикләнмим. Яшермәгез, яны яшерәсез. Дөрес. Миндә бөтен сихри бузыклыклар тупланган. Менә шулар минем башымны ашады да. Дөресен генә әйткәндә? Дөресен әйткәндәме? Дөресен әйткәндә бераз башкачарак. Узын вакыйга. Ялындырасыз. Ничек? Сөйләү өчен чыннан да озак вакыт кирәк. Нигә сез Кырымда яки Кавказда түгел? Менә биредә ял итәсез. Беләсезме, хәзер анда нинди чак? Җиләк җимеш, һава, вино, хатын кызлар. Руслар әйтмешли, бархатный сезон. Мин үзем шушы якларныкы. Шуңа күрә тагын бер мәртәбә генә булса да шушы якларны күрәсем килде. Туганнарыгыз, әти-әниегез дә биредәме? Минем бер кемем дә юк. Сез табылдык икән алайса. Шулай әлбәттә. Бүгенгедәй хәтеремдә
Яңа елны каршылау төнендә булды бу хәл. Мине финанс министры ишегетенә ташлап киттеләр. Һәм мин шулар гаиләсендә үстем дә. Министр гаиләсендә. Исегездә тотыгыз. Финанс министры гаиләсендә. Аңладым. Тик менә шул кичне истә калдыруыбыз гына сәеррәк. Гаҗәпләнергә урын юк. Ул чакта миңа инде 18 яшь тулган иде. Шундый искиткеч төн, мамыкта йомшак кар ява. Сез өйләнгәнме? Андый хәлдә булган иде. Бу хәтле бер катлы булырмын икән мин. Аулак яр буенда ялгыз кызны очраткан ял итүчең ничек өйләнгән булуы мөмкин? Гомумән бит ял итүчеләр буйдак булырга яраталар. Мин чынлап та өйләнмәгән. Әйттем бит. Хатыныгызны сабый баласы белән ташлап киткәнсездер әле. Бер юлы 3 игезәк тууга үйне ташлап чыгып киттем. 4-нчесе туып калды җитмәсә. Герой ана кайда инде хәзер? Белмим. Менә малайларның кайда икәнлеген яхшы беләм. Улар икесе нефтедә, берсе шахтер, берсе монтер. Үзләреннән шактый тамау үземә алимент дигәннәрне әйтү. Җитәр, шартуларыгызны куйыгыз. Мин бит сездән чынлап сорыйм. Чынлапмы? Чынлап дисәгез, мин аны ташламадым. Ул сезне ташладымыни? Бу да дөрес түгел. Нинди мөгъҗизәле сихер иясе. Турысын әйткәндә, характерлар туры килмәгәндер. Нәкъ өстенә бастыгыз, сез аны каян белдегез? Сез барыгыз да шундый. Баштарак сөям, көям дип арттан калмый сөйрәлеп йөрисез. Шигырьләр укып башны катырып бетерәсез. Теләгегезгә ирешкәч башлана, кемлегезне бик тиз күрсәтәсез. Ул ахмак, мишанка, миңа тиң түгел, минем фикерләремне аңламый. Аман инде. Адью сәлам. Характерлар туры килмәде. Сез минем турда барын да беләсез. Нигә белмәскә? Мин бит шигән кызы. Ничек? Шигәннәр белән табырларда җырлап биеп, дөнья гизеп, ил гизеп йөрдем дисез инде алайса. Башкача ничек була? Җырламаган шигән буламыни? Лай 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 Нәрсәгә дип сез талантыгызны тукмалар, ниндидер чүпрәкләр астында күмеп яткырасыз? Сафсата, миндә бер нинди талант та юк. Күрәзәлектә әйтә беләсезме? Сез? Юк. Мин маташтырабызрак. Яле. Миңа фалашыгыз. Тәре корольны. Ярый. Ярый. Гаҗәеп шәп килеп тора сезгә. Сезнең юлыгыз уңай, королегез бик бай. Өлкән яшьләрендә һәм бик мәрхәмәтле кеше. Әлегә көләсез. Мәрхәмәтле. Карталар ялганлыймы? Юк, дәвам ит. Сезнең королегез тыныч табигатьле, сәеррәк кеше, музыка һәвәскәре. Сезнең өчен җанын ярып бирергә әзер. Сез мәхәббәттә дә бик бәхетле, гомумән башка яктан да бик бәхетле. Сез сихер иясе. Бәлки әле сез бәхетнең нәрсә икәнен беләсездер. Бәлки әле аның белән очрашканыгыз да бардыр. Очраштым шикелле. Кич. Менә тамаша. Ягез тизрәк сөйләгезче. Яшүсмер чакларда күз явын камаштырган бик бәхетле чаклар булып үтә. Анысын мин үзем дә үткәрдем. Соңыннан нәрсә? Соңыннан мин бәхетне бер эш башкаргач татыдым. Анысында яшүсмер чактагы шикелле түгел иде. Сез чынлап та бәхетле булдыгызмы? Булдым. Озаккамы? Белмим. Аны вакыт белән исәпләп булмый. Сез хәзердә бәхетлеме? Мин хәзер бәхетле була аламмы соң? Ни өчен була алмыйсыз? Минем яшисем килә. Нәрсә? Юк, нәрсә дидегез сез? Сез тартасызмы? Рәхмәт итегез. Американыкы.
Яқ, японлыққа бірде ярамаслық түгіл. Нешек? Ішерге кіресіз. Бек тілейм. Қазір. Ләкин ярамай. Күн шығыштан бөлек етіп яз бөлектіріп қайттығыз мұны? Әйе, біләсіз ме? Уландағы күн сайын салулар, ресторанлар өзінекін ішләді. Бұл оның тауышы. Сізге кетерге керек. Бәлки кетмәскәдір. Алырға да менә шушы шибәр шигән кызы белән, менә шушы машиначының каршы бер чыгып шәйләшергә, ра? Ничек уйлыйсыз? Зинһардан китә күрегез. Ул бик хылыксыз. Отеллы кебек бик килешәмәнме? Шамадан тыш тупас. Димәк, картлар ялганлаган булып чыга. Хушыгыз. Мин аңа кулымны бирдем. Минем аңа нәрсә булса да әйтәсем килде. Ләкин нәрсә икәнен белә алмадым. Һәм ул безнең ярга көтмәгәндә кинәт кенә пәйда булган бу сәер кеше китеп барды. Ул көймәсенә сикереп менеп, аны ярдан этеп җибәрде дә тиз генә юкта булды. Мин палаткага кайтып, савыт-сабалар җыештырырга керештем. Бераздан соң ярга икенче көймә килеп туктады. Һәм аннан Искәндәр чыкты. Ул кулына яңа гына тоткан бик зур балыгын мандалина кебек тотып, күңелле җыр җырлый. Ул шунда ук балыгын миңа ыргытты. Аннан икенчесен яныма килеп мине җиңел генә күтәреп алды. Әйләндерде, үпте. Мин тынычланып калдым. Яры күгәрченкәйем, күңелемдә кояш балкыт. Җилекләремә нур сибелсен. Коньяк салай бераз. Астамыздың күгәрченкәйем. Ей, күбешесен Аты белән яздым бит. Шәбет. Гомәр Хәйям әйтмешли, хозурланып кояш балкый җилегемдә минем. Әмләсең мәзгай. Котырынып давыл шаулый, котышкыч дулкынны. Нак шул чакта үч иткәндәй яшь чиртә башлады. Шак батмый калдым. Яхыда, нигә инде алай тәвәккәллисең? Курыкма. Курыкма дәдәм андыйларны гына күргән. Юк, шулай да нигә инде алай тәвәккәлләргә? Мин бит инде синең булай да батыр, пәһлеван икәнлегеңне бик яхшы беләм ич. Син беләсең, бит балык белми. Аха. Сигарет төпшүгә? Нәрсә биредә берәр кеше булдымы ни? Бер егет давылдан качып учак янында җылынып китте. Кофе эчердем үзенә, ул мине сигарет белән сыйлады. Япон сигарета. Шекспир әйтмешли, пижонмы яисә шпионмы? Менә хикмәт нәрсәдә. Мин яратам сине, назлы. Янмый. Сатып алучылар да юк, директор да юк, тынычлык, шап, рахат. Син нигә тынып калдың? Белмим, һавасы шундый бит. Кофе телисеңме? Юк. Тагын да зәһәррәген телим. Коньякмы? Аннан да зәһәррәкне телим. Нәрсә соң? Сине. Ятсызланма. Насıl? İskender. Senin koşanda bulsa bәхетле булганың бармы? Бик күп мәртәбәләр
Үз тілеклеріме ерішкен шақларда. Міне қазір де шулай. Yanımda şiber хатын. Оның аяқлары мендилер. Енді. Тым қырғияр бойлары. Шағирлар айтмышлы бізге илhamlı минутлар. Ялғызлық емі бүләк еді. Неге олай деп сұрадың әлі? Кетер алдынан ғына мен врачта болдым. Ол меңа ана бола алмаяшағымды айтты. Бір қашанда. Сен мені ешіттің ме? Аха. Неге дәшмейсің соң? Мен нәрсе деп әйтірге тиішсің? Білмейм. Мен де шулай уқ. Мен аңа текәлдім. Ләкин ул башын гармонға еп уйнауын дәвам етті. Аннан тағын шул яман су жырын сузып жіберді. Жел тағында көтәрелә төште. Ушағыбыз тузғап қойды. Искәндәр аны капкаш белән каплап коткарып калырга тырышып караса да, ут барыбер сүнде. Искәндәр караңгыда берничә мәртәбә шырпы сызып карады. Дөбердәп күк күкрәп куйды. Яңгыр яварга тотынды. Су өсте куе тонык төскә керде. Без машинага йөгердек. Яр шетендә җилдә лыпырдап торган палатка гына торып калды. Яңгыр һаман яуды. Дулкыннар кытырынып ярга бәрелделәр. Иртәгәсен зәп-зәңгәр күк йөзендә кояш балкып тора. Ә су өсте зәңгәр күк төстә иде. Спидоладан күңелле бию музыкасы агыла. Мин аның тактына сикергәли бәрәңге аршып йөри торгач, Газизнең ярга чыкканын сизми дә калганмын. Миңа кинәт кенә кемдер минем арттан күзәтә шикелле тоелды. Борылып карасам, Шапшак! Сез жыргага бүген биюгә дә оста икән. Батыр үлүчеләргә сәлам. Салам! Теге кылмышлар арасында кыштырдаучы сез идегезмени ул? Бәлки мин булганмындыр бер миктары. Сезнең дустыгыз идеме? Курыкмагыз, ул балыкка китте. Китте? Яхла. Хауф хәтердән үзең сакланың. Күрәм, сез куркаклардан түгел, егет. Шулай да сезнең дустыгыздан гаҗәеп куркам. Үзенең коточкыч кодрәтле кыяфәте белән бүген минем төшемә керде хәтта. Батырлык белән шулай да читтәрәк тору яхшы. Сез бик акыллы җитәсез. Ничек? Күңелсез түгелме? Юк, менә бәрәңге чистартам. Ага. Әсен сезнең үзегезгә күңелсез түгелме? Юк. Миңа нәрсә? Мин бит ял итүче. Бер дә күңелсез булмыймы? Күңелсез була башласа, мин су өстенә карыйм. Ә ул диңгезне хәтерләтә. Диңгез ул, беләсезме? Күз күнеккән, ялыктырган нәрсәләрнең барын тота дигән. Гомәр Хәйям. Юк. Пастырнак. Әйдә, сиптер. Туктагыз, нәрсә булды? Былай гына. Тагын ниләр эшлисез инде сез биредә? Менә ризык кабул итәм. Уйлап кына карагыз. Мин дә шуны эшлим. Яклыйм. Мин дә. О, нинди шашлык. Рухи яктан туганнар икәнбез. Шулай да ишегез пышкан вакытларыгыз буламы? Була, әлбәттә. Андый минутларда мин үткәннәрне хәтерләргә яратам. Я Алла, үткәннәрне җинем сими.
әлбәттә хыялларга шумасыздыр. Yok. Хәзер инде мин хыялларга бирелмим. Мен дә бер кайчан да хыялланмыйм. Ә сез соң ни өчен алай? Шулай. Җитәрлек булды. Күп хыялландым. Сез инде актриса булырга, театрларда җырларга хыяллангансыздыр. Әйе шул. Җүләр булгач ни? Мәктәп карында башлап җырлаучы идем мин. Бөтенесе миңа кул чабалар. Ә 10-нчыны тәмамлаганнан соң, җыр сәләтемне тикшертергә дип, театрның баш администраторына бардым. Кызыл иренле, пляж башлы бер абый иде ул. Гардеробка эшләргә урнаштырды. Ник? Станиславский белән Немировичдан чөнки әйтмешли, театр гардеробтан башлана ди бу миңа. Хәзергә шунда эшләп тор, соңрак директор белән сөйләшеп, мин сине артистка ясармын ди. Бер көнне шул җаен туры китереп, өйләренә чакырып китерде дә, тезләремә үрелә башлады. Шак кытылдым. Театрда артистка булу турында хыялланмаска мөмкин дип артымнан кычкырып калды. Өйгә кайткач, агу эчмәкче булдым, тик булдыра алмадым. Ауру әнием кызганыч тыелды. Атна буе елап үткәрдем. Әни икенче нәрсә уйлап, өйгә таныш акушеркасын чакыргач, барын да сөйләп бирергә туры килде. Алар тәгәри көләргә тотындылар. Соң баш администратор сәнгатьтән нәрсә аңлый инде? Сез шулай ук бер катлы булдыгыз микән ни? Түгел. Соңыннан мин бер атаклы, танылган артистта булдым. Безнең шәһәрнең бөтен кызлары аның өчен акылны җыялар. Ул мине тыңлап караганнан соң, җыр сәләтегез уртача, әмма гәүдәгез дип сөйләнә миңа табан якынлаша башлады. Миңа бу юлы да җирәнгеч булып тоелды. Һәм мин тагын чыгып йөгердем. Менә шулай итеп күккә очты минем хыялларым. Кем кадерле иптәш. Башка хыялларың? Икенче мәртәбә хыяллануыммы? Хәер. Бу турыда сөйләмәү яхшырак. Искә төшерергә дә чирканыч. Үзегез көләсез, үзегез куркыныч дисез. Ничектер бик сәер бу. Сәер. Икенче мәртәбә мин төрмәдән кутылып калу турында хыялландым. Нәрсә? Сез төрмәдә дә булдыгызмы ни? Юк. Кутылып калдым. Ул коткарып калды. Кибеткә урнашып та өлгермәдем. Шалт. Кинәт кенә тикшерү килеп төшмәсенме? Яңа акча белән 2000 сум җитми. 3 көн тикшергәннән соң эшне судка бирделәр. Бер кая китми, бер кая чыкмый, килеп алуларын көтеп яттым. Акылдан шашам дип торам. Төшемдә дә, инемдә дә, күз алдымда төрмә рәшәткәләре торды. Нәкъ кинодагы төсле. Үземнән дә бигрәк әниемне жәлләдем. Мин утыртсалар, ул шунда ук үләр иде. Шул вакыт һич көтмәгәндә Искәндәр килеп чыкты һәм барын да җайлады. Ә мин аларны кочаклый җыладым. Һәм сез кутылып калдыгызмы? Әйе. Димәк, теләгегезгә ирештегез? Сезнең хыял тормышка ашты? Ашты. Ә сез хыялларым күккә очты дисез. Теләгеңә ирешү бәхет түгелме ни? Андый минутларны торга ярыймы соң? Бу бит чыннан да зур бәхет. Сезгә күк капысы ачылган. Ул күк капысыннан сукрайып калган булсам яхшырак булыр иде. Җир йөзен, андагы көберде бакаларны, сөйрәлүче хәшәрәтләрне күрмәс идем. Үзегезгә үзегез каршы киләсез. Сезне бәладән коткарып калганнар. Димәк, җир йөзе хәшәрәтләрдән генә тормый, анда яхшылык та бар дигән сүз. Ялган. Буларның бит барысы да мине кулга төшерү өчен җәтмә булган. Җәтмә? Әйе. Барысы да алдан эшләнеп куелган булган. Соңыннан ул дөресен сөйләде.
2 трак бастыны яшырып қойған да тикшеру ойыштырған. Соңынан инде теге 7000 сумны үз кисәсеннән алып түләгән булып кыланган. Нинди максат белән? Ничек аңламыйсыз инде? Үз теләгенә ирешү өчен аңа коткарып калучы ролен уйнарга кирәк булган. Ул инде миңа аның кибетенә иренчек булып урнашкан беренче көннән үк бәйләнә башлады. Берни дә булдыра алмагач тынычлыкта калдырды. Аталарча үз канат астына алды. Директор белән сөйләшеп, мине сатучылыкка күчерде. Аңа минем растрат ясарлык эшкә урнашуым кирәк булган. Шул мин сатучы булып, үз өстемә җаваплылык алу белән менә шундый әкәмәтләрен эшләп ташлады. Шәп. Хәтәр егет. Башкача атап булмый. Һәм сез шул кеше белән турып калдыгызмы? Мин нәрсә эшләргә тиеш идем соң? Бернигә карамый качарга, юкка чыгарга. Кая? Теләсә кая кутупка акым чүлне. Шуннан соң сез ничек итеп аңа күтәрелеп карый алдыгыз? Аны убаның белән бергә бер постельдә йоклый алдыгыз. Мин күз алдыма китерә алмыйм. Иптәшнең тагын берәр сүз истисе юкмы? Ташлагыз шаяруларыгызны. Ул бит сезне баш аягыгыз белән сатып алган. Я. Нәрсәгә көләсез? Җитәр. Кыланмагыз. Минме? Сез шул Кем булып кыланам инде мин? юнлы кеше, фәрештә булып. Монысы инде Сез барыгыз да бер чыбыктан сөрелгән. Үзегезне шун барыктага караганда юнлырак күрсәтү өчен башкаларны әшәке, начар итеп күрсәтергә тырышасыз. Буларның бит барысы да башны бутау, күзгә төтен җибәрү өчен генә. Искәндәр барыгызга караганда да намуслырак ул. Ул ичмасам туп-турысын ярада сала. Сезнең бит барыгызга да шул бер үк нәрсә кирәк. Сез мине хурлыйсыз. Шулаймы ни? Алай булгач ни өчен соң камышлар арасында яшеренеп яттыгыз да, ул киткәч кенә чыктыгыз? Мин аны түгел. Сезне күрергә теләдем. Мине аңар бу хыянат итәр дип уйладыгыз инде. Ялгышкансың, күгәчкәем. Бу тирәдә андыйлар күренми. Менә кара. Минем аякларым ниндиләр. Бу аякларга ул гына хуҗа. Һәм ул аякларны сыйпарга да бараның гына хакы бар. Кайчан һәм кайда теләсә дә. Синең бу тирәдә барыбер эшең барып чыкмаячак. Бу талапта йөрмә. Бар. Андый маҗараларыңны әнә үзегезнең юан офицер хатыннарыгыз тирәсеннән эзлә. Сез кешеләрне үзегезнең кибет бизмәненә тиңләп хөкем итәсез. Хатының ташлап киткән. Шуңа күрә бөтен дөньяга шу тотасың да. Минем хакта барын да беләсез икәнсез. Рәхәтрәк яшәүчеләрнең барысыннан да көнләшәсең. Сезгә рәхәтме? Әйе. Миңа бик рәхәт. Сез үзегезнең кабахат кеше белән булган бәйләнешегезне акларга тырышасыз. Шуңа күрә җырлыйсыз, көләсез, бийсез. Әйе. Һәм анда сезнең эшегез булмасын. Әйе. Миңа бик рәхәт. Һәм җан көйдереп, кешеләргә дә тыгылып йөрмәгез. Анда сезнең эшегез булмасын. Ишетәсеңме? Миңа бик рәхәт. Рәхәт миңа, рәхәт миңа. Минем тагылырга җыенгарым да юк. Хушыгыз. Сәлам. Газиз яр читенә килеп, көймәсен кузгата башлады. Кымга утырган көймә тиз генә бирешмәде. Мин аның һәр хәрәкәтен күзәтеп тордым. Ниһаять, көймә чайкалып китте. Ул ишкәкләрне чиләренә тыкты. Мин йөгереп барып көймә кырына ябыштым. Тукта! Күз яшына китереп җиткәнеңне хәзер качаргамы? Күрәсеңме? Мине җылаттың. Күптәннән җылаганым юк иде. Син китәсең дә барында онытырсың.
Мин монда япа-ялгызым торып калыргамы? Нигә син? Ул җүләр бәхет турында сүз кузгаттың. Мин синең кем икәнеңне белмим дә, белергә дә теләмим. Шулай булса да, сиңа барын да сөйләячәкмен. Кемдә булса берәр кеше тыңларга тиештер бит мине. Әйтә син тыңла. Барыгыз да мине йомшак табигатьле, сатлык җан дип гаепләргә генә беләсез. Ни өчен аның белән торып калуым турында берегез дә сорашмый? Безнең мәхәббәтебез башлануга аның хатыны гауга кубарды. Безнең сәламәт коллектив әгъзалары мине җыелышка куеп тикшерделәр. Гаилә таркатучы, аның акчасына, машинасына кызыккан. Миңа димәгә ишәнчелеп китсен иде шунда бөтенесе бер юлы. Ул мине төрмәдән коткарып калуга, миңа бөтен дөнья менә шушы күк йөзе төсле зәңгәр. Кешеләр барысы да юмарт, елмаючан, әйбәт булып тоелдылар. Хәтта теге администратор да миңа ничектер кызганыч, бер бәхетсез кеше булып тоелды. Мин Искәндәрне яратырга тырыштым. Инде аның гайрәтле кулларын тойганнан соң, беренче тапкыр буларак мине ялгызлык куркытмый башлады. Мин бөтен гомрем буе ялгыз калудан куркып яшәдем. Балачактан ук яраткан әйберләремне югалтудан курка идем. Минем бер уенчык йыллаш аю балам бар иде. Ул елгага батты. Аның бату кайгысыннан мин ауруга сабыштым. Әтиемне мин бөтенләй белмим. Сугыш бетәр алдыннан мин туганчы ук үлгән. Әнием яшь, чибәр хатын. Безгә еш кына ират килеп йөри. Үзләре белән конфет, чәчәкләр алып киләләр. Тормыш хәлләребезне сорашкалыйлар. Мәзәк вакыйгалар турында сөйлиләр. Бөтенесе дә бик кайгыртучан, шәфкатьле, юмарт булып күренергә тырышалар. Күзләрендә барысының да бер үк нәрсә. Бераз үсә төшкәч мин аларның барын да айыра башладым. Һәм миңа котышкыч яшәккә, җирәнгеч булып тоела башлады. Әниемне җенем сөйли. Кунакларга тупаслык кыла башладым. Өйне ташлап чыгып китәргә җыендым. Ләкин кинәт кенә әнием туберкулез белән авырып китте. Менә шуннан инде безгә кунакларның эзләре суынды. Әнием бер туктаусыз елап ятты. Һәм шуннан мин аңа карап ялгызлыкның нинди котышкыч булуын аңладым. Аннан да куркынычрак дөньяда берни дә юк. Мин шундый курыктым. Ниһаять, миңа да бәхетле көн туды. Аны очраттым. Озак та үтми яңа мөгъҗиза. Балам булуын көтә башладым. Соңыннан ул һич көтмәгәндә ачыктан-ачык үзенең кабахәтлеген сөйләде. Ни өчен алай эшләгәндер хәзергә кадәр төшенә алмыйм. Бөтен дөньяның асты өскә килде. Минем белән әкияттәге шикелле яман үзгәреш булды. Менә сездә буладырмы, белмим. Минем үземдә яңадан кабатланып кергән төшләр була. Гүя мин ялангач килеш кеше белән тулы урамнан барам. Һәм минем алай икәнемне беркем дә байламый. Хәтта үземнең дә исем китми. Кинәт кенә бөтенесе дә миңа төбәләләр. Мин шашар дәрәҗәдә алардан яшеренергә теләп чабарга тотынам. Мин чабам, тирәгемнән авызларына җайтып кешеләр дә чаба. Мин чабам, алар тагын. Мин больницага бардым. Һәм минем булачак баламны шунда һәлак иттеләр. Тормыш минем өчен ямен югалтты. Тирәгемне бушлык каплады. Үзем бу хурлыклы вакыйгадан соң ошондай торган каты табигатьле кешегә әйләнә бардым. Минем бер нәрсәгә дә исем китми башлады. Фәхишә буламмы мин, карак булып китәмме, минем өчен барыбер иде. Ләкин мин тагын аңа кайттым. Барыбер, кайчан да булса ул миннән туячак, әнием дә үлеп китәчәк, һәм мин тагын япа-ялгызым торып калачакмын. Балаларым булмаячак минем. Тыңлап торуың өчен рәхмәт. Хәзер китсәң дә ярый.
Мин урынымнан торып палаткага киттем. Бер ни булмагандай ашыкмыйча гына спидолны быргаладым. Дәртле музыка яңгырады. Мин аякларымны бер-беренә чалыштырып чалкан яттым. Газиз торып көймәсен итеп җибәрде дә, аңа сикереп менде. Саубулашып та тормыйча күздән дә югалды. Бәлки ул чынлап та саф кешедер. Мин түшемә борылып яттым. Борынымны йод исе аңкып торган комга тыктым. Бераз вакыт үткәч, ярга Искәндәр чыкты. Аның кәефе кырылган иде. Менә буе үләксез саклап отырган карга шикелле. Утырып бер су корбалык таләкмәде ичмәсәм. Суым кая? Ашарыңа да әзерләп куймый. Нигә елыйсың? Нигә еланың? Болай гына. Болай гына булса ярый. Болай гына булса бик әйбәт. Искәндәр. Әйдә башка урынга күчик. Цивилизация сагындырдымы ни күгәрчинкәй? Юк. Ярый, иртәгә кубарбыз бурыннан. Синең теләкләрең минем өчен закон. Искәндәр. Әу! Минем синнән сорыйсым бар. Сораучыларны без җавапсыз калдырмыйбыз. Нигә син алай иттең? Нәрсәне? Бастонны яшердең. Аманда шул бер балык башы. Әни өчен миңа дөресен сөйләдең. Мин бит аны беркайчан да белми идем. Ни өчен сөйләгәнмендер белмим. Бәлки кирәк булганга сөйләгәнмендер. Намуслы кешеләр булса. Син намуслы? Әлбәттә. Искәндәр. Син миңа өйләнә алыр идеңме? Синең бу турыда беренче мәртәбә соравым. Нигә алай дип сорадың әле? Шулай кызык булып тоелды да, әйт әле. Алыр идеңме? Мөгаен юк. Ни өчен? Мәхәббәт ул ирек дигән сүз. Кеше һәр вакытта ниндидер шартлар, бурычлар, куркулар аркасында бер-беренә бәйле булып. Мәхәббәт бераз гына вакытка булса да шулардан азат иде. Иләнеш ул нәрсә? Ул муйнага камыт кию. Матуррак итеп әйткәндә ничек диләр әле? Ефәк шылбырга урамын. Син бит минем кечкенә генә бер азатлык почмагым. Кадерле радио тыңлаучылар. Белгәнегезчә, кешеләр табылырга тиеш дигән соңгы тапшыруыбыз моннан 15 көн элек булган иде. Һәм менә бүген дә минем алдымда тагын яңа хатлар июле. Шулардан берсенә тукталыйк. Мин Советлар Союзы герое Петр Беспалов Мәскәүдән Берлинга кадәр үтеп, бер тырналган җиремдә булмады. Ләкин йөрәгемне һәр көн сыкратып торган зур җәрәхәт йөртә. Мин хатыным Ирина Викторовна белән улым Игорьне югалттым. Без Харьковта Садовый округының 20-нче йортында яшәдек. Фронттан кайтуга мин анда җимерек хәрабәләрдән торган буш квартал гына чыктым. Радио аша тапшыруыбызны үтәрәм. Бәлки берәрсе исән булса, хәбәр бир. Менә икенче хат. Мустафа Тагиев узак вакытлар госпитальдә ятуы турында һәм оккупацияләнгән зонада калган әнисе Зульфия Ахметовнаны 1900 елгы, хатыны Мария Николаевнаны 1920 елгы,
һәм кызы Тәнзиләне югалту турында яза. Радио аша хәбәр итүегезне үтенә. Назlı, Яңгыр. Яңгыр, әйдә палаткага. Әйдә палаткага, Яңгыр, Назlı, Яңгыр, әйдә! Иртә. Ерактан Искәндәрнең җырлавы ишетелә. Мин яр читендә торам. Аның һаман сайын кичерәя барып, ниһаять ташлы борын артына кереп, бөтенләй күздән югалып барган көймәсен күзәтәм. Палатка янына киләм. Яңадан тынып калган су өстенә карап торам. Яңадан палаткага килеп, кулыма ниндидер журнал алып актара башлыйм. Укыйсым килми. Тәмәке көйрәтеп, бераз су буйларын карап торганнан соң, турып, яңадан яр читенә юнәләм. Яңадан җәйлеп яткан су өстенә карап торам. Яңадан палаткага килеп, әлеге журналны алам да атып бәрәм. Bonjour, madame. Soirée. Madame, sizni meni ulug' do'stim bo'lgan Qurbon ikkinchi sanamdaydi. Soirée. Исәнмесез? Сәмсез. Достыгыз бик сөйкемле икән. Ә мин сезне башка килмәссез дип уйлаган идем. Нигә алай дип уйладыгыз? Шулай тыйылган иде. Күргәнегезчә мин бирдә. Һәм хәтта үзем генә дә түгел. Нигә дип килдегез? Шуны алмыйсызмы? Сез бит минем турда барын да беләсез. Шигән кызы. Менә бер уңайлы вакыт туры китерәм дә әле. Аңлыйсызмы? Бик шук егеткә охшыйсыз. Егет булса шук булсын. Ике күзе ут булсын дигәннәр. Ике күзе ут булмаса, күз алдыннан юк булсын. Сез кыргыз язучысы Мар Байжиевның дуэль әсәре буенча эшләнгән Хуш Назлы гөл дигән радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар. Назлы гөл Гөлсем Исангулова, Искәндәр Ринат Таҗетдин, Газиз Наил Дунаев, кыз Найла Ибраһимова. Режиссер Марсель Сәлимҗанов, радиорежиссеры Ахтам Зарипов. Наил Дунаев тәрҗемәсе. Радиоспектакльнең икенче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосыннан яңалыклар чыгарылышы яңгырагач 16 сәгать 10 минутта булыр. Казан сөйләй. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Хәзер сезнең игътибарга кыргыз язучысы Мар Байжиевның дуэль әсәре буенча эшләнгән Хуш Назлы гөл дигән радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Режиссер Марсель Сәлимҗанов, радиорежиссеры Ахтам Зарипов, Наил Дунаев тәрҗемәсе. Ринат Еникеевның Ак дулкыннар көенә нигезләнеп, Владимир Березин эшкәртүендә. Рольләрне башкаралар: Назлы гөл, Гөлсем Исангулова, Искәндәр, Ринат Таҗетдин, Газиз, Наил Дунаев, кыз Найла Ибраһимова. Сез бик шибәр хатын. Белмәйдем. Сезнең хатыныгыз шибәр идеме? Мөгаен ул хәзер дә шибәрдер. Хәер, белмим тагын. Аңа бит хәзер 22 яшь. Сез аны ярата идегезме? Яраттым шикелле. Хәер, белмим тагын. Өйләнгәндә дә белми идегезме? Минем өйләнү ничектер көтмәгәндә бик мәгънәсез килеп чыкты. Турысын гына әйткәндә, өйләндем дә, шунда аерылдым да. Минем тормышым шулай ук минем иптәшләремнеке дә бик гади. Бер дә баш катырып торырлык түгел. Башкача булуын без үзебездә теләми идек. Шулай булуы безгә бик шый иде. Рәсеме? Патрульләрдә йөзәсең. Ярга чыккач, гитаралар, винолар, кинолар, ягымлы дамалар. Бер көн шулай бер кыз миндә әнисе рөхсәт иткән вакыттан озаграк катырып калды. Иртән уянып китсәм, бу утыра шикрәйеп миңа карап, үзе шешенеп беткән. Төне уйлап чыктым ди. Сикереп тордым да, "Подъем!" дип команда бирдем. Кызны кулыннан җитәкләп алдым да,
Күрше бүлмәдәге иптәшләрем уятып, "Торыгыз, мин өйләндем, менә бу минем хатыным була" дип, аны алар белән таныштырдым. Билгеле инде дусларым минем өйләнүгә чираттагы юләрлек кенә әйтеп карадылар. Дөресен әйткәндә, мин үзем дә булачак гаилә тормышыбызга бик җитди карый алмадым. 3 көн буена ул китереп үткәргәннән соң, 4нче көнне диңгезгә чыктык. Төнлә белән вахта торганда мин йолдызларны күзәттем. Океанны күзәттем. Һәм шунда кинәт үземне гадәттән тыш мәрхәмәтле, киң күңелле, хәтта шиксез бәхетле итеп сиздем. Менә шушы бетмәс төкәнмәс шиксез су катлам артында мине көтеп торучы ягымлы һәм йомшак табигатьле җан ясенең булуы. Һәм аның бердән-бер өмете, яклаучысы ниндидер җил куар, күңел аздыручы гына түгел, кодрәтле диңгез каһарманы мин үзем икәнен тою минем күңелемә рәхәтлек бирде. Ул мине шашар дәрәҗәдә ярата иде. Мин аны өчен гел я берәр минга эләгеп шартлаганмындыр, я нинди дә булса япон браконьер тарафыннан кулга алынганмындыр, я булмаса аны ташлап японнар ягына качып киткәнмендер төсле тыйла идем. Инде кайтып керүгә һәр вакыт җылый башлый. Бер адым калмый артыннан тагылып йөри. Һәр күз караш белән сискәнеп куя иде. Аның белән бергә яшәгән 2 ел буена шулай дәвам итте. Соңрак минем күңелем сүрелә башлады. Ул чакта нигә алай булу турында мин уйлап тормаганмын. Хәзер миңа андый мәхәббәт мине ялыктырган булган. Элекке җүләр бәйсезлегем сагындыргандыр төсле тоела. Нәкъ шул тегеләрдә аның армиядән элек йөргән җигете кайтып төште. Төрле кирәкмәгән мәгънәсез бәйләнүләр өчен миңа шул җитә калды. Юрый шикләнгән булып, юк-бардан да тавыш чыгара башладым. Аның түзәр хәле калмагандыр мөгаен. Бер көнне әйберләрен җыйнады да әниләренә кайтып китте. Һәм сез шуңа бик куандыгызмы? Юк. Шөрләп куйдым хәтта. Тезин артыннан барып кайтуын үтендем. Ләкин ул һич уйламаганда горур булып чыкты. Мин сине сөям бар, тик сине генә яратам ди. Шуңа күрә мине кызганган өчен генә минем белән торуыңны теләмим дип, яңадан минем белән кайтмады. Барысы да шулай килеп чыкты, гөнаһ шомына каршы. Хәер, шулай килеп чыгуы шәбрәк тә булды тагын. Беләсезме? Мөгаен мәхәббәттә һәр вакыт бер як көчлерәк, икенчесе көчсезрәк була торгандыр. Артыграк ярата икән ул көчсезрәк була. Һәм ныграк яратучының йомшаклыгы, ихтиярсыз булуы теге көчлерәгенә ниндидер яшерен ләззәт бирә. Без фәкыйрегез башыннан үткәннәр турында сез нәрсә әйтә алырсыз? Я Ходаем, миңамы соң бу турыда сөйләнергә? Белмим тагын. Кешегә саф булу өчен бер үзе генә яшәү кирәктер мөгаен. Әгәр ялгыз кыен икән, һич югында берәр нәрсәгә гадәтләнү кирәктер. Мәсәлән, сезнең шушы маймылны җитәкләп йөрүегез кебек. Сез аңа бик нык ияләшкән, ләкин аннан бәйле түгел. Ул да сездән бер ни дә сорамый да, таләп тә итми. Маймыл дигәннән мин бурбонны сезгә бүләк итеп алып килдем. Бәлки ул сезгә теге суга баткан аю баласын алмаштырыр. Дөрес, ул үзе дә бурбон беренченең ише. Анысы белән нәрсә булды? Үлде ул. Ничек? Ул тере идеме? Әллә сез тагын шаяртасызмы? Юк. Безнең ул маймылыбыз тере генә түгел, бик мәзәк, дәртле, хәтта бераз ятсызрак та иде. Амынысын инде тегесенең истәлеге булыр дип, төсе булыр дип сатып алдык. Нәрсәдән үлде ул? Радиациядән. Радиациядән? Безнең катер радиоактив зонага килеп эләккәндә ул анда иде.
Бурбон 120 рентген тилектирген. Маймыл өчен ул һәлак булу дигән сүз. Кеше өчен? Кешеләр өчен дә шулай. Катерда кешеләр дә бар идеме? Ничек булмасын инде. Ул бит сиңа әкиятләрдә генә була торган летучий голландец түгел. Маймылдан тыш ишәү иде. Димәк, алар да? Ходаем. Ничек алай булып чыкты соң ул? Безнең патрульдә катер һич көтмәгәндә диңгездә радиоактив зона барлыгын белде. Нәкъ шул вакыт туп-туры пассажир теплоходы килгәне күренде. Теплоходка беренче хәбәр итеп булмый. Рация взводык иде. Нишләргә? Теплоходны башка зонага бурып җибәрү өчен безнең катерга шул зарарланган зонаны аркылы кисеп үтәргә туры килде. Менә шунда экипажның һәр бер члены 100-120 рентген тилектирде. Ай. Мин күптән түгел генә бер пассажир теплоходын коткаручы 3 диңгезче турында кайдадыр укыган идем шикелле. Әллә маяктан тыңлаган идемме? Анда Америка атом су асты көймәсе җимерелгән бугай. Ай, ул турда яздылар шул. Аларның өчесе дә һәлак булдымы? Аннан котылып булмый. Димәк, сез чынлап та бәхетле. Йөзлек белән тугансыздыр ахыры. Нигә алай дисез? Ул катерда булмавыгыз әйтә. Мин анда идем. Ничек? Ничек инде? Димәк, сез дә... Хәзер бар да аңлашыла. Ходай, котышкыч. Әйтегез әле, ул бик куркынычмы? Куркынычмы дисез? Безнең башка чарабыз булмады. Теплоходка бездән башка бер кем дә хәбәр итә алмый. Сез ул кайрланган зонаны үтмәсәгез ни булган иде? Булдыра алмадык. Теплоходта меңнәгән кеше иде. Шулай да, ул зонага кермәү өчен сезнең тулы хокукыгыз булгандыр бит. Нәрсә ул хокук? Димәк, сез үлемгә үзегез теләп баргансыз булып чыга. Әйе. Безгә күк көмбәзенең ябылачагын без үзебез белә идек. Ләкин без барлыгы өчәү. Әтегендә меңнәгән кеше. Бала-чагалар. Әгәр безнең башка берәр юлыбыз булса, билгеле, без аны сайлаган булыр идек. Ләкин бүтән бер мөмкинлек тә булмады. Һәм шулар өчен хәзер сез үләчәксез. Миңа ул турда уйлауы да куркыныч хәтта. Шулай да теплоход юнәлешен үзгәртеп безнең яннан зарарланмаган океанга үтеп киткәндәге ул минутларны мин бер кайчан да оныта алмам ахыры. Рәсме, яп-якты булып көлпеп торган туп-тулы бер йорт. Юк, мин аны үлгәч тә оныта алмам ахыры. Ахыр кәеп бүген. Акылдан шушарга мөмкин. Һәм шул котышкыч вакыйга турында сез ничек тыныч итеп сөйлисез? Миңа калса, гражданнар сугышында һәлак булучылар да, Испания өчен үлүчеләр дә һәм шулай ук башкалар да ни өчен үлемгә барулары турында шулай сөйләделәр иде. Менә күрәсезме? Мин тагын сезнең кәефегезне җибәрдем. Тиздән төшке аш вакыты. Минем юкка чыкканлыгымны абайларлар да тагын кызыга башланыр. Врачлар минем һәр адымымны күзәтеп торалар хәзер. Соңгы көннәрдә бигрәк тә. Ярый. Иртәгә кадәр. Чао. Мин сезне көтәрмен.
көймәне ярдан этеп җибәреп, аңа сикереп менеп утырды да йөзеп китте. Мин маймылны кулыма алган килеш озатып калдым. Ерактан Газизнең бурбонны кыерсытма, шәп егет ул дигән тавышы яңгырады. Газиз инде менә күздән югала дип торганда, мине тагын аны башка күрә алмам дигән кичәгә кебек курку басты. Мин маймылны ташладым да, яр читенә барып, кулларымны рупор итеп аңа кычкырдым. Әгәр дә син революция ясамасаң, космоска очмасаң, корабльләр коткармагансың икән, үзеңнең кичкенә генә булган мәгънәсез тормышыңны да кыра алмагансың икән, ул чагында ни эшләргә? Aslı yardım et. Yardım et Aslı. Yardım et Aslı. Ay. Koşup giderken bir kişi burun tapkan edim. Sikirip çıkanda yakırga elektirdim. Yarası tilem olmasa da şaktı kanaktı. Artık kıstın, katı kıstın. Orada, onda заражение bulmaz mı gene? Бик мөмкин. Нәрсә син? Син нәрсә юкны сөйлисең? Каныңда заражение була да үләсең. Ничек? Үләсең дә кытыласың, битте китте вәссәлам. Синең соң берәр вакыт үлем турында уйлаганың бармы? Минем башка эшләрем дә җитәрлек. Әгәр үләргә кирәк булса, син риза булыр идеңме? Әле Назлы. Температураң да юк шикелле. Әйтер Искәндәр, кешеләр өчен үлә алыр идеңме син? Нинди кешеләр өчен тагын? Яхшы кешеләр өчен. Бармысың ул андый кешеләр? Я менә берәр сиңа килде дә ди. Кем килде ди ул тагын? Кем? Мәсәлән, Алла ди. Килде дә Искәндәр син үләргә тиешсең, юкса меңәрләгән кешеләр һәлак булачак диде ди. Шул чакта син үләр идеңме? Туктале, нигә җенләнәсең әле сине? Болай да сарвам кайнап торганча. Үлмәс идеңме? Юк. Әнә шул меңәрләгәннәр үлсен, шулаймы? Бик телиләр икән дөмексеннәр. Әгәр син башкалар өчен үзең корбан иткән кешене очратсаң, ул вакытта ни эшләр идең? Я ул акылыннан язган. Яки шөһрәт казанырга теләгән бер шыр дивана. Соң үлгән кеше өчен данның нигә кирәге бар? Акчасы булмагандыр мескеннең. Даны олы, кабыргасы коры. Азмыны әле шундый җүләрләр. Бәхәсләшкәндә дә сафлашмыйча булдыра алмыйсың. Һөнәрем шул. Ләкин шуны исеңдә тот. Мин нәрсә уйлыйм шуны әйтәм. Ва бүтәннәрдә ул гадәт югалар тел шайкарга яраталар. Ә теле шуманың күңеле бузык ди хатлар. Юк, Искәндәр, мин белергә тиеш. Шулай итеп син бер вакытта да үзең белән корбан итмәс идеңме? Әгәр эш аңа барып терәлә икән, мин бәлки үземне корбанда итә алыр идем. Минем куркак түгеллегемне беләсең. Ләкин белә торып алар өчен тормышыңнан ваз кичүгә. Кызганыч. Кадерен белмәячәкләр. Кадерен белмәячәкләр? Менә сорауга каршы сорау бирәсем килә. Менә син үзең шундый берәр бәндә өчен үз-үзеңне харап итә алыр идеңме? Ә мин аны эшләдем инде. Китче. Ә кем өчен? Әнием өчен. Кайчан булды бу хәл? Син бастонны яшергәннән соң. Әниеңнең биредә ни катнашы бар? Әгәр сине утырталар икән, мин үләчәкмен диде ул. Шуннан сиңа каршы килмәдем, мин синеке булдым. Соң бит әниең сине утыртмаячакларын белә иде. Нәрсә? Син нәрсә сөйлисең? Мин аңа күчтән ишетеп күп матризлар китердем, күпме сыйладым. Бер нинди растрата булмавын ул бик яхшы белә иде. Сез моны сүз берләшеп менә? Синең файдаң өчен? Шанмыйм. Шанмыйм, ишетәсеңме? Моның булуы мөмкин түгел. Маташма! Тимарны белә идең. Мин барын да белә идем. Hayır. Сиңа белмәү файдалырак иде. Ялганлыйсың. Син барын да ялганлыйсың. Теге яңа ел кичәсе хәтереңдәме? Әниең салып алгач сиңа бөтенесен лыгырдап ташлады. Ә син тәрәзә буенда үксеп җыладың. Мин таң атканчы синең тирәңдә кайнаштым, ә хатынга милициядә утырдым дип ялганладым. Оныттыңмы? Исеңә төшерәсең килмиме? Я нигә тынып калдың?
Тагын нинди фәлсәфи сорауларың бар? Бир әйдә, бир. Ya Xudoy, biz barimizdan nindi badbaxtlar. Nindi tubanlik. Син әле бу турыда яңа гына беләсең. Мин инде күптәннән. Әтинең иң якын дусты, аның өстеннән яла ягыманы төрмәгә утыртканнан бирле белә башладым. Икенче бер якын дусты. Әниемә бәйләнә башлады. Соңыннан безнең фатирыбызны тартып алып, безнең гаиләбезне урамга куып чыгарды. Барысы да бездән читләшә башладылар. Мине эшкә алмадылар, мине 3 ел буена техникумга кертмәделәр. Аның белән сеңелем кичкенәләр булганга, без аларга әти турындагы дөреслекне белмәсеннәр өчен, ул ерак Себерне Ирәбергә китте дияйди. Ләкин кешеләр нәниләрнең күзләрен ачу өчен дә бик нык тырыштылар. Якты көн туу белән бер сынык итмәк өчен көрәш башлана иде. Төннәрен станциядә күмер, чирегән карбузлар бушаттым, спекулянтлык итә башладым. Бер көннән бик нык авырып китте. Шунда мин бурычка 10 сум сорап торга дип, бер кардәш тиеш кеше безгә киттем. Мин китүгә алтын сәгатьләре югалганлыгы беленгән. Билгеле кем алсын. Барысы да аш бүре, базар хәерчесе дип, миңа сылтаганнар. Икенче көнне тапканнар сәгатьләрен. Малайлары диван артына ташлаган булган. Төннә белә бардым да мин аларның бөтен тәрәзә пыялларын ватып бетердем. Мине тотып алдылар да, туйганчы ярдылар. Тәнемнең бер күгәрмәгән җире калмады. Менә кешеләр сиңа шулар өчен тормыш биргәме? Бәлки бу дөньяда изге җаннар да бардыр. Ләкин әлегә минем андыйларны очратканым булмады. Яшәргә тырышу, ачлык, җинси омтылыш менә нәрсә йөртә кешеләрне. Мораль, үгет насихатлар булар барсы да күз буяу, үз-үзеңне алдау гына. Дөрестлек кайда? Дөреслекме? Яшәү белән үлем. Менә ул дөреслек. Мадда күгәршенкәй, мадда, материя, тыкай. Һәр нәрсә үзгәрештә ук, маша, таркала, һәм ахырда килеп барысы да дулкында юкка чыга. Үзләреннән изге ясап йөрүчеләрне җенем сөйми. Эшәргә бир әле. Эшәргә? Машинаның ачышын бир әле. Ашык. Ашык. Бу нинди карашкы маймыл иде. Бурбон икенче. Кая килеп чыкканың? Төшереп калдыргандыр берәр шыр диванасы. Алайса без аны Тагын. Сал тагын. Сал кызганма. Bir gene izgi нәрсә дә юк. Иштәсеңме, bir gene izgi нәрсә дә юк. Җылама кирәкми, җылама. Иртәнге иңгер-миңгер чак. Су өстенән бер зиксез җылы якка китүче кош тезмәләре үтеп торалар. Мин яр буенда диңгезгә карап утырам. Янәшәмдә Газиз басып тора. Барыннан да бигрәк ул килмәс дип курккан идем мин бу иртәдә. Ләкин ул килде. Аның белән
Искәндәр белән булып үткән кичәге сөйләшүләрдән соң мин тәмам буталып беттем. Минем бер кайчан да булай күңел булгатырдай эчем пошканы юк иде. Бәлки, сезнең алда минем гаебем бардыр. Нәрсә булды соң? Кичә генә без дусларча сөйләшкән идек. Минем аркада берәр күңелсезлек булмагандыр бит сезгә. Аллаһ хак өчен дип җавап бирегез. Нәрсә булды? Мин кинәт кенә аңа таба борылып, торып бастым. Ул гаепле кеше кебек миңа карап елмаеп куйды. Нигә дип бу кеше минем тормышыма килеп кушылды соң әле? Кинәт минем башыма коточкыч фикер килде. Бәлки, аны башка бер вакытта да килеп йөрмәслек итеп мыскыл итәргәдер. Бәлки, алай эшләү аның өчен дә, минем өчен дә әйбәтрәк булыр. Аллаһка шөкер, мин алай эшләмәдем. Мин сабыр гына палаткадан бурбонны алып килдем дә аңа тапшырдым. Ятимнән баш тартугызмы? Ул миннән баш тарта. Ялварып сорыйм. Нәрсә булды сезгә? Искитәрлек берни дә булганы юк. Шушы бер тәүлек ичендә сезнең белән нәрсәдер булган. Берни дә булмады. Кайбер нәрсәләрне ачыкладым, бары шул гына. Сез нәрсәләрне ачыкладыгыз? Сезгә аның кирәге юк. Бу гаделлек түгел инде. Әгәр ул миңа кагыла икән, сез аны миңа әйтергә тиеш. Шак катырлык хәл. Хәзер минем һәр нәрсәм бик сәер рәвештә сезгә барып кагыла. Сез анда диңгездә батырлык эшлим дип хыянат эшләгәнсез. Минме? Мин сезне аңлап җиткермәдем. Бәлки, ул сез коткарып калган теплоходта бер шиша аракыга кызының намусын саткан ана булгандыр. Яки кыз баланы кабахәтләрчә алдап, аны бөтенләй ана булу бәхетеннән мәхрүм иткән шакшы җан булгандыр. Яки анда үз-үзен гөнаһсыз гаепләнүче дип күрсәтергә теләүче кызганыч бер мескен булгандыр. Бәлки теплоходта үзенең якын дустына ялаягып, соңыннан яшь балалары белән аның хатынын урамга куып чыгарып, үзе шуларның фатирына кирип утыручы булгандыр. Бәлки әле анда теге яшь кызларга хирис юу ширинле пляж администраторы булгандыр. Сез үзегезнең газиз тормышыгыз бәрабәренә шул кызгыннар төркемен коткарып калгансыздыр. Я нәрсә? Буларның берсенең дә булуы мөмкин түгел димәкче буласызмы? Җитте. Кыскасы, сез кеше нәселенең кабахәтлеге турында, аның өчен үлеп торуның мәгънәсезлеге турында бик тупас әйтелгән фикерне кабатламакчы буласыз. Бәлки әле сезгә дөнья менә шушы су өстендәге күк йөзе төссезләнгән. Ә кешеләр әнә теге акчардаклар кебек саф тоелалардыр. Үзегезне үзегез алдыйсыз. Мине дә шуңа ышандырмакчы буласызмы? Юк, назлы гел. Дөнья зәңгәр дә шулай ук кара гына да түгел. Ул барлык төсләр тупланышы. Кешелек дөньясы дәвам итә икән. Мәхәббәт тә, нәфрәт тә, кайгы да, шатлык та мәңге булачак. Димәк, әшәкелекне бетереп булмый. Шуңа күрә аны тормыш диләр. Ә тормышта кайгы белән шатлык һәр чак янәшә йөри. Явызлыкка каршы баррикадларда көрәштеләр. Ә кеше үзе чын барлыкта гүзәл, мәрхәмәтле. Шуңа күрә ул булган әшәклекләргә түзеп тора алмый, һәр вакыт явызлыкка каршы көрәшә килә. Матур сүзләр. Ә соң сез үзегез шул сүзләрегезгә ышанасызмы? Мондый сүзләр өчен кешеләр үлемгә бардылар. Безнең дә бу турыда онытырга хакыбыз юк. Ләкин башкалар әшәкелек эшләүләреннән тукталмыйлар. Алар үзләренең мәрхәмәтле икәнен аңламаучы бәхетсез җаннар. Ә үзен бәхетле дип йөргән кеше. Бәхетле була. Сез бәхетлеме? Әйе. Чөнки мин үз тормышымда иң мөһим эшне эшләгәнне аңладым. Аңладым шикелле. Шунысымы? Бу югары аңламаслык берни дә юк. Миңа калса, сез тормыштан ваз кичәргә өлгермичә китәсез. Сезнең бар бәхетегез шул. Ләкин минем яшисем килә. Гафу итегез, Газиз. Шулай да
Сіз қылған батырлық диңгездегі тамшы ғана. Аның қарауы меңәрләгән башка кешеләр сезнеңчә эшләмәячәкләр. Мин анысы борчымый. Алайса, сез үзегез өчен үлемгә баргансыз булып чыга. Белмим. Сезгә нәрсә булды? Газиз! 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 Хәлегез авырмы? Кай вакытта шулай булгалай. Үтә ул. Тик соңгы вакытта еш кабатлана башлады. Гафу ит мине, Газиз. Гафу ит. Дөрфалыгым өчен. Мин бик каты күңелле хәшәрәт инде. Үземдә булган җәрәхәт өчен синнән үч алырга теләдем. Ул минем башымны үзенең күкрәгенә кысты. Мин аның йөрәгенең ничек типкәнен ишеттем. Ул минем чәчләремне үпте. Без дәшми, тынмый утырсак та, мин үз тавышымны ишеткәндәй булдым. Ул да ишетте шикелле. Моңа кадәр кайда булдың син? Мин сине көттем. Бөтен гомерем буе көттем. Ләкин бүтәннәр килде. Килделәр дә мине таптап, изеп киттеләр. Менә ниһаять син килдең. Килдең дә мине яңадан тугандай иттең. Нигә без шул кадәр озак аерым яшәдек? Нигә шулай соңга калып килдең син? Барыбер, дөнья мәрхәмәтле түгел. Бер-берсен яратасы, балалар тудырасы, будайлар үстерәсе урынга нигә дип кешеләр бер-берсеннән куркалар, бер-берсен хәйләлиләр, коточкыч бомбалар ясыйлар. Сине югалтсам да, мәңгегә минем күңелемдә калырсың. Чөнки безнең очрашуыбыз юкка гына булмады. Рәхмәт сиңа, сөекле кешем минем. Бүген син мине көтмәгән идеңме? Һәр иртәнчәк көтә идем. Бүген юк. Бүген курыктым. Курыксам да барыбер көттем. Телисеңме? Мин көне-төне синең баш очыңда утырырмын. Телисеңме? Рөхсәт итмәсләр. Алар хәзер минем арттан бөтен көтүләр белән күзәтәләр. Ни өчендер мин башкалардан озагракка суздым. Эдик белән Сергей инде күптән. Тиздән миңа бөтенләй торырга рөхсәт итмәсләр. Бәлки әле соң түгелдер. Мин кайдадыр дәвалау юлын тапканнар дип укыган идем. Югославиядәме? Әйе, әлбәттә булуы бик мөмкин. Китәргә кирәк. Юк. Мин сине озата барыйммы? Без акрын гына яр буйлап киттек. Дулкыннар шаулап торды. Суга тияр тимәс булып акчарлыклар бетерилде. Без шактый ук киттек. Бераз вакыттан соң яр буенда кулына чиләк белән балык тоткан Искәндәр күренде. Җавап булмады. Ул безнең тора торган урыныбызны йөгереп карап килде, ләкин мине таба алмады. Бераз көймә кырында утырып торды да, сикереп торып, тиз-тиз генә китеп барды. Мин шул арада әйләнеп кайттым, чиләктәге балыкларны күрдем. Тиз генә машина янына килеп, аннан үземнең чемоданны сөйрәп чыгардым да, бурбонны алып, аның эченә дөңгешлей башладым. Ярга Искәндәр йөгереп килеп чыкты. Назlı, менә күпме балык. Назlı.
Nazlı? Kaya gitsin bu? Nazlı! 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 Koya buldun. Taşla birinde. Sinan'dan işledin. Menen de bir özümgüne tugul edim. Çamalayım. Kim bilen? Bir kişi bilen. Koya kirip çıkan ol. Көктен түшкәндер. Sen benim kızıma tutun kibarıp bataşma. Сен қатарма. Kımıydı ol. Кіші. Kımıydı maymaldır değil mi? Шол. Маймыл түгіл шол. Senin göz boyap mataşma. Sinan'da nege bardın? Былай ғына. Әнеге деп кире бұрылып қойттың? Кетерге деп. Қоя. Кетем мен сенен. Бүтіндегі. Ах, бүтіннейге. Бүтіннейге! Бүтіннейге бар. Бар, тарттыр, бар. Кит. Кит бар. Хош. Машинаң білен ұлы елға ғына шығарып қойш. Тәңірмәшілер жәл. Ярайласа, сеңа барсы шында бек зор рахмат. Жер ойлап кіна барырым. Бар, тартыр. Тоқталырды? Назlı? Жібер, тұтқажама мен... Бұл да жетті. Бұл менің жүлерленуім түгіл. Нәрсе болды, Назlı? Менің ғымырымда ең мүхим нәрсе болды. Нәрсе? Башқа кішіні шыраттым. Қойшын шыраттың? Ярты сағатылық нақмына шуш орында. Anlaşıldı. Ulan etike sanatoriyadagi quruni bushqa audarib yuruvchi bush buğazdir hali. Shu ertasingizda. Ko'garshinkayim. Shayonitas. Narsa Iskandarni quturtmoqchi bo'lasizmi? Durustmi bu? Ayy. Sinan'ın bilen buldunmu? Ayy. Qaya ol hazır. Git. Ütirem minanı. Qaya balta ütirem minanı. Allah kaldım. Şuradayım. Hey! Yalğanlısın Nazlı. Ayt yalğan adam degen şayarttım degen Nazlı. Yok. Sen! Mene hazır gitsen de bula. Ya, mene bunысы нәрсеге eydiğinde anam. Yuval göz aldımdan. Nega sen bularni ishlading? Balki sen hali yaxshi ko'ngilli aybat kishisindir. Tek ola ekanini o'zingina bilmaysindir. Nega sen hamada benim göz aldımda budalasın yuvaldilar? Nega sen usal bo'lib qilanasın? Ishqandayım. Balki hali senda keng ko'ngilli yaxshi kishisindir. Agar sen o'zingni bilgan bo'lsang, menim bilan bir qachonda eshitasizmi? Bir qachonda bulay qilanmagan bo'lar edim. Hali sen amandamındamini? Ya. Yot tugilmi senga? Senga birgina jetmaymini? Senga birgina xotin jetmaymini? Men kishi. Men xotin qiz. Qarali Nazlı. Sen meni bulay misqil etme. Men kishilab olsa, menim o'zimni masxara ettirasım kelmey. Menim de nervlarimda, namusimda, hammaga bilasim kelsa yuragimda bor hatto. Mana nechuk. Menim uchun yangilik bu. Nazlı. Aydana aqllig'ini siylashigala. Ayda. Ya Nazlı jumlab aytib beradi. Ya narsa bo'ldi? Men bütün g'umrim bo'yi kutgan kishini topdim. Ol... Ya buldi.
Булды. Кем ул? Диңгез офицері. Теге маймылны да ул бүләк итте. Ах, ул сиңа өйләнмәкче буламыни? Юк. Ул тиздән үләчәк. Авырумыни ул? Әйе. Син кая китмәкче буласың, Назлыгөл? Белмим. Кая булса да, ерак-карак. Яңадан яшәп карамакчы булам. Назлыгай. Назлы, әгәр дә син китсәң, мин эчкишегә сабышачакмын. Юк, Искәндәр. Үткәннәрне кире кайтарып булмый. Мин синсез тора алмыйм, Назлы. Я, нинди сәер кеше син, Алла. Әйдә икәүләп китигә. Мин барсыннан утырмын. Хәтта сатучылыкны да ташлармын. Пединститутка имтихан тармын, укытучы булырмын. Син дә укырсың, җырлавыңны да ташламассың. Мин сиңа бөтен шартларны тудырырмын. Без бер-беребездән башка яши алмыйбыз. Безгә бергә яхшы булачак, Назлы. Соң инде. Син бәхетле булу өчен бер кайчан да соң түгел. Без инде бергә була алмыйбыз, Искәндәр. Назлы, улы малайыбызны алырбыз. Ул рөхсәт итәр. Син аны үз улыңны яраткан кебек яратырсың. Яхшы малай ул. Син мине гафу ит. Мин буларны күптән эшләргә тиештем. Ләкин 35 яшыңда гадәтләнгән җиреңнән, яраткан балаларың белән гаиләңне ташлап китеп, яңадан тормыш башлау җиңел эшмени? Бу бит әнә минем кемегә утырып океанга чыгып китү белән бер. Үлем көтәме син? Кеше яши торган җиргә барып чыгачаксыңмы син? Нинди язмыш көткәнен берничек тә белә алмыйсың. Әмма мин хәзер катгый карар кылдым. Мин сине югалта алмыйм, Назлыкай. Мин куркам. Мин караңгылыктан куркам, Назлы. Кичер мине. Мин барсында сине бәхетле итү өчен эшләдем. Безнең олы мәхәббәтебез өчен, үзебез өчен, Назлы. Соң син мине яратырсыңмы? Әйдә. Сакларсыңмы? Әйдә, Назлы, әйдә. Ул мине үпте. Мин күзләремне йомган килеш елмаеп җибәрдем. Миңа рәхәт иде. Бөтен дөнья зәңгәргә әйләнде. Күк йөзедә, су өстедә, җирдә, һәм аның белән без дә зәңгәргә үрелдек. Бүген без кояшны бөтенләй күрә алмадык. Иртәдән бирле һава бозылып торды. Су өстендә кара булып сәләмәләре күпереп, яңгыр яварга әзерләнә иде. Без шәһәргә кайтып китәргә булдык. Искәндәр машинасы тирәсендә маташа. Мин әйберләрне җыештырып йөрим. Бик ерактан күк күкрәгәндәй булып гөрелдәү ишетелде. Самолет ахыры. Яшеннәр хәзер язга кадәр яшнәмәс инде. Инде пар төшкән урыннарда бардыр, Назлы? Мин кыя түбәләренә карадым. Болытлар өстеннән сөт өсте белән каплагандай булып, кыя башлары ялтырап күренеп торалар. Мин юл капчыгын машина янына китереп куйдым да, палатка корган казыкларны суыра башладым. Назлы, тимә. Киләсе елга кадәр аларга бер дә булмаячак. Беләсеңме, Назлы, күптән түгел генә Таласта 1000 еллык кабер тапканнар. Мәете бөтенләй чиреп беткән ди, табуты өр-яңа икән. Арча агачыннан эшләнгән булган. Гаҗәеп ныгыгач. Мин машина янына килдем. Искәндәр пычранган куллары белән ниндидер детальне әйләндергәләп тора. Назлы, йөземне сөртеп ала да. Мин аның тирләгән маңгайын сөртеп алдым. Чәчләрен рәтләп куйдым. Ул мине муенымнан үпте. Кочаклап алмакчы булган иде дә, мин чүгәләп калдым. Назлы, нигә син иртәдән бирле бер сүз дә дәшмисең? Төне буе сөйләшеп чыктык бит. Хәзер тәнәфес. Кире уйламагансыңдыр бит. Бу вакытта ул миңа бик көлке һәм ягымлы булып күренде. Мин аңа елмаеп җавап кайтардым. Ул да елмаеп куйды. Шуннан ул статерга басып, машинаны кабызды. Әлбиттә, хәзер кулларымның аюы киләм дә, аннан хәзергенең томанлыкларын артта калдырып, алдагының киләчәк горизонтларына юл тотарбыз. Ана, Назлы, биргә таба кемдер килә. Үзе кулын булгый. Аху синең теге герояң түгелдер бит. Юк. Хатын кыз ахыры. Без диңгезгә карадык. Күп тә үтмей ярга бер кеме килеп туктады.
Ишкәкләрен тотып, ак халат кигән бер кыз утыра. Искәндәр аның көймәсен ярга тартып китерде. Кыз көймәсеннән комга сикереп төште. Аның аяклары бераз чыландылар. Ул әле яшь, фәрештә шикелле ак чырайлы, чип-чис таянып торган зур күзле иде. Мин теге вакытта Газизне чакырып алган кыз шушы булгандыр дип уйлап куйдым. Мин Назлыгөл дигән кызны эзлим. Мен Назлыгөл дигән кыз түгел. Я, Бу хатны сезгә тапшырырга куштылар. Газиздән. Газиздән? Әйе. Аның артыннан санитар вертолет җибәргәннәр. Вертолет. Әйе. Сөеклем Назлыгөл, кичтән миңа кан җибәрделәр, ләкин иртә белән хәлем тагын да авырая төште. Миңа әле беркайчан да булай начар булган иде. Академик Булар алдан үзенең ассистенты. Ләкин иртәдән хәлем тагын да авырая төште. Миңа әле беркайчан да булай начар булган иде. Академик Павлов үләр алдыннан үзенең ассистентына үз кан тибешен әйтеп торган дип сөйлиләр. Мин галим да, художник та түгел. Мин агачлар да утыртмадым, йортлар да төземәдем. Минем балаларым да булмады. Үземнең тормышымнан башка мин кешеләргә бер нәрсә дә калдыра алмыйм. Кеше җир йөзендә нәрсә дә булса эшләп калдырырга тиеш. Кеше шуның өчен яшәргә тиеш. Шуны исеңдә тот. Кеше асылда гүзәл һәм мәрхәмәтле. Явызлык һәр вакыт яшәп килгән. Ләкин аңа юл куючы явызлыкның үзеннән дә яманрак. Мин үз тормышымны үлчәмнең яхшы ягына салдым. Шул якның басып төшүенә минем шигем юк. Сине үбә алмауыма, синең белән палаткаларда тора алмауыма, төнге шәһәр буйлап йөри алмауыма мин үкенеп бетә алмыйм. Ә шулай да без бер-беребезне очраттык. Бу хаттан соң синең кәефең китәр. Кичер, юкка кәпрәергә теләмим. Хәлем начарланды. Мин үлеп барам. Бәхил бул. Мин сине яратам. Хуш, Назлыгөл. Хуш, Назлыгөл. Хуш, Назлыгөл. Хуш, Назлыгөл. Аны кайчан алып китәчәкләр? Хәзер. Ул алында беле? Юк. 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 Сиңа ничә яшь кызый? 17. Ә нигә? Егетең бармы әле? Юк. Яшермә. Менә инде сез нәрсә? Юк. Мә, бу хат синдә калсын. Үзеңә ал. Нигә? Әгәр дә җир йөзендә бер генә юньле кеше дә калмаган кебек тоела башласа, шуны укырсың. Алай да буламыни әле? Ничек кенә була әле? Мин абына сыртына вертолет артыннан йөгердем. Гүләү кечерәя барды. Мин йөз түбән егылып яткан җиремнән бөтен дөнья тып-тын булып калганчы кузгалмадым. Яңгыр сибәли башлады, башымны калкыттым. Искәндәр белән кыз хайран калып миңа карап торалар. Искәндәр минем яныма килде. Беттеме? Бетте. Кайга барасың, Жюльер? Белмим. Яңадан яшәп карамакчы булам. Мин бер кулыма чемодан, икенчесенә маймыл тоткан хәлдә яр буйлап алга таба атладым. Аякларыма котырынган дулкыннар, ә йөземә җилле яңгыр бәрде. Колагымда ниндидер музыка аккордлары яңгырады.
Сез кыргыз язучысы Мар Байжиевның дуэль әсәре буенча эшләнгән «Хуш Назлыгөл» дигән радиоспектаклен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Назлыгөл, Гөлсем Исангулова, Искәндәр, Ринат Таҗетдин, Газиз, Наил Дунаев, кыз Найла Ибраһимова. Режиссер Марсель Сәлимҗанов, радиорежиссеры Әхтәм Зарипов. Наил Дунаев тәрҗемәсе. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.